Зей хуҗалыкларында язгы кыр эшләре киң кулаш белән бара. Районда 16 апрельдә арпа чәчү эшенә дә керешелде. Бу эш Зей шикәре агрофирмасының чыбыклы җитештерү комплексыннан башланды. Чәчү эшенә стартны район башлыгы Разиф Кәримов, авыл хуҗалыгы бүлекчәләре, авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре белән берлектә бирде. Быелгы чәчү дә имам мөхтәсиб Фатих хәзрәт Нуруллин фатихасы белән башланды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ириталы нур сортлы арпа басулага гектарына 2,3 центнер исәбеннән чәчелә. Безнең инде быел узган әйткәнебезчә узган елда чәчелгән 15 мең гектар көзге культураларыбыз бар, аның 1 мең гектары арыш. Менә әйткәнемчә быел та кайттык без 6 елдан соң арыш чәчүгә. Ул инде эксперимент хәлендә генә була, яңа сорт, пока бик перспективный сорт диләр. Яңадан инде без быел менә 14 мең гектар елдагыча шул арпа чәчәргә керештек. Без инде район сверхранний иртә яздан чәчүне карыйбыз бит. Бүгенге көндә районда комплекс эш алып барыла. Басу кырларда барлыгы 30 агрегат эшли. Бөртекле хуҗалыклы культураларын чәчү 7-8 көн эчендә башкарырга дип планлаштырабыз. Әгәр дә инде һава торышлары буенча өзеклекләр килеп чыкмаса, әлбәттә пока бик яхшы. Кичә 3нче көн менә 20 градуска якын, аннан да югарырак җылылык булды. Бүген инде менә 17-18 градус. Бик яхшы дым сакланган. 2 көн эчендә үзебезгә задача куябыз. Зәпне тормалап бетергә, дым каплатуны. Яңадан инде менә параллельно әле чәчү эшләре белән әйткәнемчә ашлау күп еллык белән басуларында шулай кирип киттек инде көзгө бодайны ашлауга да. Бүген районда арпа чәчүгә тагын 5 бүлекчә кушылды. Иртәгә аңа башка хуҗалыкларда керешәчәк. Төп эшебез булырга тиеш, төп юнәлеш туфрактагы дымны саклап калу өчен. Бу тишелеп чыкканнан соң тырмаларга бу ел кирәк булачак уҗымнарны барлык. Менә шундый үзенчәлекле уңышлар. Безнең технологиялар, аеры технологиялар бар инде. Быелгы елны менә арпаны чәчкән вакытта ук орлыкка изисковый селитр белән бергә кушып чәчәбез. Шул рәвешле район басуларына 14500 гектарда арпа чәчеләчәк, аны тиз көннәрдә башкару бурычы тора. Дини йоланы үтәп, яхшы кәефле башланган эшнең вакытында сыйфатлы башкаруында шик юк. Хәерле сәгатьтә бәрәкәтле ел булсын. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.